Исән мәсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбыр темалар турында. Предприятиеләрдә хезмәткәрләрне вакцинацияләү дәвам итә. КамАЗда коронавирус инфекциясыннан иммунлаштыруның беренче этабы тамамлана. Икенче этабын кайчан көтәргә? Мөһим мәсьәләләр һәм көн кадагындагы проблемалар турында фикер алыштылар. Чаллыда шәһәр советының йомгаклау утырышы узды. Татарстанда яшәүче 65 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 17 февраль көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 17367 очрагы теркәлде. Аларның 13874 терелгән, 92се узган тәүлектә. Предприятиеләрдә хезмәткәрләрне вакцинацияләү дәвам итә. КамАЗда коронавирус инфекциясыннан иммунлаштыруның беренче этабы тамамлана. Бүгенге көндә Спутник V прививкасын 1445 кеше ясаткан. 19 февральдә беренче этап тамамланачак. Бу көнне автомобиль заводының 100 хезмәткәренә, пресс-рамда 75, генераль дирекцияның 25 хезмәткәренә һәм компанияның бүлекчеләре һәм оешмаларыннан 30 җитәкчегә прививка ясату планлаштырыла. Гомумән алганда вакцинацияләүнең беренче көненнән алып КамАЗда 2963 прививка ясалачак. 24 февральдан башлап табиблар автогигантта вакцинацияләүнең икенче этабын башлый. Мөһим мәсьәләләр һәм көн кадагындагы проблемалар турында фикер алыштылар. Чаллыда шәһәр советының йомгаклау утырышы узды. Чарада республика президенты Рөстәм Миңнеханов, шәһәр мэры Наил Мәгъдиев, депутатлар, предприятие җитәкчеләре һәм җәмәгатьчелек вәкилләре катнашты. Чаллыда 2021 елда ниләр төзеләчәк, алданган өлешчеләрнең язмышы һәм яңа күп профильле хастаханәне көтәргәме? Тулырак алдагы материалда. 320 мең квадрат метр 2021 елда нәкъ менә шундый кадәр җир үзләштерергә планлаштыралар. Шәһәрдә Мәләкәс, Ордягы 63 һәм 64 микрорайон, Притяжение Трок районына, шулай ук Чаллы Яр күл комплекслары төзелеше дә дәвам итә. Юлларны капиталь ремонтлау да дәвам итәчәк. Бу елга планнарда Гусев урамында аэродром урамыннан алып Батынчук урамына кадәр булган юл өлешен реконструкцияләү карала. Шунда ук күпер кичү төзеләчәк, Шамил Усманов урамын төзекләндерү дә дәвам итәчәк. Киләчәктә Сөембикә һәм Халыклар дуслыгы проспектлары киселешендәге бу җыра чишелешендә төзү планлаштырыла. В отчетном году в нормативное состояние удалось привести более 37 километров дорог в городе и промышленной части. Все это позволило ликвидировать 14 мест концентрации дорожно-транспортных происшествий. Аварийность в городе снизилась на 4,5%. За этим стоят сохраненные жизни и здоровье наших граждан. Утырыштан нәтиҗәләр һәм тәкъдимнәр белән шәһәр советы депутатлары чыгыш ясады. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе баш табибы Чаллыда яңа күп профильле хастаханә төзү мөмкинлеген карауны сорап мөрәҗәгать итте. Ул билгеләп үткәнчә, бер ел эчендә 60 мең пациент мөрәҗәгать итүче 5нче хастаханә Тулай торак бинасында урнашкан һәм медицина хезмәт күрсәтүнең заманча стандартларына туры килми. В стационаре сегодня осуществляется специализированная медицинская помощь по 18 профилям. В настоящее время 5-я городская больница является межмуниципальным сосудистым центром. Единственным лечебным учреждением, в котором оказывают медицинскую помощь при лор-патологии, урологии, флебологии, а по челюстно-лицевой хирургии не только в городе Набережные Челны, но и 19 районах Республики Татарстан. Уважаемый Рустам Нургалиевич, обращаемся к вам с просьбой ходатайствовать перед правительством Российской Федерации о включении федеральной программы строительства в городе нового многопрофильного стационара. Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләнең чыннан да актуаль булуы белән килеште һәм аның буенча фикер алышырга вәгъдә итте. Сәламәтлек саклаудан тыш алданган өлешчеләр мәсьәләсе дә фикер алышу өчен зур тема булды. Респект агентлыгында эшләгән риэлтор Альбина Сазонова турындагы шау-шу куптарган эш бөтен республиканы шаулатты. Кешеләр 300 миллион сумнан артык акча түләсә дә фатир ала алмаган. Узган ел 939 кеше шундый хәлдә калган. Республика президенты бу мәсьәләгә ачыклык кертергә кушты. Есть одна респект, некая такая компания, надо разобраться с ней, чтобы новые ручники у нас не появились. Поэтому я обращаюсь к правоохранительным коллегам, значит, наверное, и начальник УВД, и все остальные. Прокурор, наверное, тоже здесь, уважаемый. Давайте посмотрите, чтобы таких вещей не было. Защитить надо.
Сұраулар бойынша фикір алышқаннан соң республика президенті туғы шаһардашыбызға дәулет бүләкләре һәм ТССР түзілуінің 100 еллыгы оңайынан истәлекле билгеләр тапшырды. Алар арасында сәламәтлек саклау һәм мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре, хакимият органнары, шулай ук шәһәр предприятиеләре җитәкчеләре дә бар. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 23 февраль һәм 8 мартка бүләкләр турында уйларга вакыт. Шалда Удмуртия күргәзмә үзәгенең бөтен Россия ярминкәсе ачылды. 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан павильонда тәмле ассортимент белән танышырга, үзенчәлекле товарлар һәм булачак бәйрәмнәр өчен бүләкләр сатып алырга була. Бөтен Россия ярминкәсенә килүчеләрне Удмурт, Тамбов һәм Белорус җитештерүчеләреннән ит деликатесларының зур сайлап алу мөмкинлеге көтә. Бердә Россиянең бал коллекцияләре, Азәрбайҗан гранатлары, Кавказ сырлары, Сибир майлары, чәйнең бик күп сортлары, шулай ук көнчыгыш тәмләткечләре тәкъдим ителә. Постоянно хожу. В основном берем сок гранатовый, очень вкусный, у них полезный. География обширная, вот это интересно. Ярминкәдә якынлашып килүче бәйрәмнәргә бүләкләр алырга мөмкин. Ираклар, пычак һәм бакча кирәк яраклары, алар өчен Орел фабрикаларының свитерлары, күлмәкләр, Тамбов фунтлары, сувенирлар һәм ватанны саклаучылар өчен оек-башлар тәкъдим ителгән. Сөйкемле ханымнар өчен дә үзенчәлекле әйберләр тәкъдим ителгән. Раз купила, потом пришла еще раз купила, подкупила. То есть постоянно я хожу сюда. Ярминкәдә һәр сатып алучы үз бәхетен сыный ала. Бирдә ярминкә товарлары уйнатылачак. Бар тик битлектән булу мөһим һәм куллар өчен антисептиктан файдаланырга кирәк. Ярминкә 21 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Кыш иммунитетны ныгытыр вакыт. Елның бу чорында организм өчен витаминнар бик мөһим. Иммунитетны ныгытырга ерак көнчыгыш балык деликатеслары ярдәм итәчәк. Камчатка ярларынан уылдык һәм балык сату күргәзмәсе шалларны тәмле һәм сыйфатлы продукция белән сөендерүен дәвам итә. Тәмле диңгез ризыкларын Green сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Камчатка балыгы һәм уылдыгы мобиль ярминкәсе шалы халкын сыйфатлы һәм табигый продукцияләре белән сөендерүен дәвам итә. Күргәзмәдә витаминнар һәм минераллар дефицитын тулыландырырга сәләтле кызыл уылдык сатып алырга мөмкин. Шул ук биргә килүчеләргә диңгез балыгының 35тән артык түре тәкъдим ителә. Алар файдалы микроэлементлар, шул исәптән кыйммәтле омега-3 һәм омега-6 чыганагы булып тора. Привезли вам более 35 видов рыб, холодного копчения, слабосоленое, горячего копчения. Также привезли вам царицу лососевых чавычу. Есть в ассортименте белорыбица, очень нежное белое мясо, без единой косточки. Тает во рту прям. Также икра хорошая, крупнозернистая, вкусная, слабосоленая. Камчатка балыгы һәм уылдыгы диңгез деликатесларының зур сайлап алу мөмкинлеге. Үтәмле бәяләрдән югары сыйфатлы продукция. Ул файдалы гына түгел, бик тәмле дә. Белорыбицы немножко до чавычи взяла, понравилось. Ну, не часто ведь кушаем это. Белорыбицу, чавычу. Вот, нравится нам. Очень-очень вкусная рыба. Не сравните вот ни с какой другой. Да всякой понемножку, ребята. Икры чуть-чуть, и рыбку чуть-чуть. Все у них вкусное очень. Не сравнить, конечно, с местной. Хорошие, Она по-настоящему копченая, по-настоящему сделанная. Поэтому мы и пришли. Шолда Камчатка ярларынан балык һәм уылдык сату күргәзмәсе 21 февральгә кадәр 30-нчы комплекста Green сәүдә үзәгенең 1-нче катында эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 15 по 21 февраля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Green, первый этаж.